Кайнар сәлам барыгызга да яраткан телевизор карашы дусларыбыз. Сезне зәңгәр экраннар каршында күрүебезгә шиксез шатбыз. Бу ТМТV каналында бара торган топ клип тапшыруу һәм аның бүгенге алып баручылары күз ягын алырлык Рафина Ганиуллина Һәм кабатланмас Резил Камалов. Вакытны сузмыйк, тизрәк атнаның иң яхшы клипларын барлауны башлап җибәрик. Кызганыч бүген бер генә түгел, хәтта 2 җырчы хит парадыбыздан төшеп кала. Рамил һәм Рамиля Хәйретдиновлар белән хушлашканчы, җырлы гаиләнең клибын тагын бер тапкыр карап узарга тәкъдим итәм. Жылы язлар жеткенде алмаларын іздер үшін күзі керек кетерге яшар үшін Ниһаят, тапшыруыбызның матур мезгиленә килеп җиттек. Әйе, бездә премьера дуслар, игътибар экраннарга. Күз яшьләре тамалган хатларына аяз көндә дулый ярсыйда салкын җилле җанны өшетә тәрәзәгә карап чит җирләрдә Ятим жаннар өйдән хәбәр көтә Чыксын диеп кояш зәңгәр күктә Адымнарын санап юл буйлыйды Кайчан кайта ул дип сорыйды Аяз көндә дулый ярсыйды Салкын җилле җанны өшетә Тәрәзәгә карап чит җирләрдә жандар өйдән хәбәр көтә
Әлбәттә, ә йөрәкләрне кайсы җырчы эретер микән? Эльвира Мифтахова һәм аның җыры. Эльвира башкаруындагы «Эрет» дип аталган композицияга төшерелгән клипны бергәләп карап узыйк алайса. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм. Вакыт узды, ябылып куйды, әллә кайчан көткән. Ничек була ул мәхәббәт, аңлат җаным. Качырма хисләреңне, ялса беренче адым. Йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Düşlərimdə күреп уянам, китмәс сөюк, китмәс. Ялгызлыкка мине ташлама, ятим итмә иркәм. Очрашулар көтә күңелем, аңлат җаным. Яшермә йөрәгеңне, сине сагындым. Йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Каракай, тәмләмә, бөрелгән иреннәр. Нәрсә? Кемгә багышлап җырлыйсың син бу җырны? Берәүгә дә түгел, багышламыйм. Рамил Закировның клибын караган идем. Хәзер сүзләре баштан чыкмый. Уф, нигә үзең генә карадың соң әле син аны? Әйдәгез бергәләп карыйк. Әйдә соң. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмый, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай, тәмлеме, бөрелгән иреннәр, карама берсенә барлыгын күзләр. Иләштәй йөзеңдә шомыртай керфекләр, үзеңдәй сиреннәр алып барар сиңа.
Təmləmə bürgən irinlər qarama Birsinə varlığın күзләр Iləştəy yüzünlə Şımırtay kirpiklər күзіңдәй Sirinlər alıb baram singə Senin bilen bir tıyılmay tiller Atlağan izinde üse güller Oy şunday təmli Özü bir nişik bulmay Tüzüp seyüde bata Bizning yaş yürekler Qarakay təmlime Bürgen irinler qarıma Birsine varlığın күзләр Iləştəy yüzünlə Şımırtay kirpiklər күзіңдәй Sirinlər alıb baram singə Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юк итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Qarakay təmləmə Bürgen irinlər qarıma Birsine qarlığın күзләр Iləştəy yüzünlə Şımırtay kirpiklər күзіңдәй Sirinlər alıb baram singə Dostlar, yaş sәләтле җырчыларыбызны барлыгы Яңа Йолдыз проекты зур өлеш кертә. Биредә катнашасың килсә, tmtv.tatar сайтына рәхим ит, гариза калдыр. Әйе, нәкъ шулай. Чираттагы җырчыбыз исә Яңа Йолдыз проектының 3-нче сезон финалисты Игорь Дмитриев. Игорь, сүз сиңа. Düşler күрә идем, анда тик син идем. Йөрәк гүрәп янды ушакта. Башларым талды, җанымда тынмады. Сине юллашта аңладым. Yaşaның мәгънәсе, мәхәббәтең хисе. Vardı tek silgine, silgine Yaşamak manası Merhametin hisse Vardı tek silgine
Бек уланыңа Сен қарышқандырма Қол әнімді шулай мәңгіге Yaşaunun mağnası Merhametin kisi Varı tek sevgine Sevgine Yaşaunun mağnası Merhametin kisi Varı tek sevgine Sevgine Yaşaunun mağnası Merhametin kisi Barıtık silgine, silgine Yaşaunun mağnası Merhametin kisi Barıtık silgine, silgine Barıtık silgine, silgine Рәхинә, беләсеңме, танылган блогерларның клипы күпләрнең йөрәгенә хуш килде. Башкача була да алмый. Сүз уңайыннан Юлия һәм Иршат Набиевларны TMTV премиясында да күрергә мөмкин булачак дуслар. Әлегә аларның чыгышларын телеэкраннар аша күзәтик. Şundan demin tamam Haman yürek yaram Yaram Sin devam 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 Tuğan ay Көңіл түрлерім туғандай Нәқ шулай Нәқ ташудай Аңламайым Неге жүрек түнгі тапмай Сені ойлайым Әмі шунан дәмін табам Хаман жүрек ярам Ярам Сен давам Кем біле бәлки бізге Язғандыр бірге Гүл бірге Мәхәббәтті мәңгі сүйерге Кем біле бәлки бізге Язғандыр бірге Гүл бірге Мәхәббәтті мәңгі сүйерге Алдалай Менен белен бақыт ойды хеш бармай Тек азаплай Қабатлай Сенің есіміңді ятлайм Сенсіз мен яшай алмайм Әмі шунан дәмін табам Хаман жүрек ярам Ярам Сен давам Кем біле бәлки бізге Язғандыр бірге Гүл бірге Мәхәббәтті мәңгі сүйерге Кем біле бәлки бізге Язғандыр бірге Гүл бірге Мәхәббәтті мәңгі сүйерге Эстрадабызның нәзакәтле, яз сыман, йомшак җырчыларыбызның берсе Сөмбел Билалова. Сөмбелнең клипы телеэкраннарда карыйбыз. Yılmayıp bir külgüne
көңіл гүлгіне Yürekte otlar yakan ул bir canım singine Uçraşular kütküne Gelip aytkine Motor tırmışның yolun Menin bilen ötküne Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menin kulama Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menin kulama Uylarım senin yanda Yıkısız tamdan Мәхәббәт һәм син дә мин Калабыз бу җиһанда Каршы алла ай юлы Шатлык туп-тулы Татлы хыялның барсын Сөйле сиңа бу юлы Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттүмө дейip кагыл Менин кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Küttümü deyip qağıl Menin kulama Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menin kulama Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menin kulama Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menin kulama Экстравагант образ, зауқлы прическа һәм үзенчәлекле тавыш. Кем турында сүз барган аңладыңмы, Рәзил? Bir şeyim yok, bu Renata Tey. Нәкъ шулай, Ренатаның клибына күчик.
музыка ләззәт океанына бергә чумып дуслар. 27 май кички сәгать 5-тә Пирамида концерт залында TMTV премиясында очрашырбыз. Килми калмагыз, яшь чикләве 6+. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр. Нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар. Яраларны вакыт Кайшагында сызылап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар. Яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайшагында сызылап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең. Шият яралар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың? Өрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар. Яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайшагында сызылап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам. Таңын арата синсез йөртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына. Араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар. Яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайшагында сызылап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар. Яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайшагында сызылап куяр иске яралар. Сине искә алып кайшагында сызылап куяр иске яралар. Матурым кем анда ширатта? Сирина Зайнетдинова. Нәкъ менә әлеге урында, нәкъ менә әлеге секундта, минутта Сиринаның чыгышына тукталыйк. Гөлләрдәй күңелем бер сиңа тартыла.
Шираттагы резидентларны карарга киңәш итәбез. Чынлап та, Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамовның клипларыннан яз исе, яхшы кәеф бөркелеп тора. TMTV Production һәм җырлы гаиләнең иҗат җимеше сезнең экраннарда, дуслар. Язмыш сукмагын, борма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләргә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Шираттагы резидентыбызны белмәгән, танымаган кеше юктыр. Телеэкраннарда, радиода нәкъ менә ул Әбри Хабриев. Әбринең клибын бергәләп карыйк. Одумайся, дура, назад пути не будет, сама будешь просить, на коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю, это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Таң шығында бәхет таптым бүгін, сен қалдырып кеткен едің
bir noktası kalmagandır. Bir yaşasın indi didinme. Gül üstünde susat yatkan bäxit. Şunday tansıl seninme. Мәңгі yaşatırga бәхет gülüm. Yürek nazın anla yüreğime. Serlenip şaşıp şu bäxetine. Kollarıma aşk edinme. Min öpkelge tacım kınlaşıdan. Şol güllerini taptap yerdime. Gül üstünde susar yatkan bäxit. Şunday tansa ol seninme. Мәңгі yaşatırga bäxet gül. Yürek nazın anla yüreğime. Karalanda kuş oynaganda adaştırayım eli didinme. Elin tanışığında bäxet taptım. Sen kaldırıp gitken ideyime. Gül üstünde susat yatkan bäxit. Şunday tansın seninme. Мәңгі yaşatırga bäxet gülüm. Yürek nazın anla yüreğime. Мәңгі yaşatırga bäxet gülüm. Yürek nazın anla yüreğime. Yürek nazın anla yüreğime. Tanışığında bäxet taptım bugün. Матурым, Сен Альберт Валиуллинның яңа клибын күрдеңме әле? Әйтергә дә кыен санам инде, юк карарга өлгермәдем әле. Әлеге хатаны тизрәк төзәтергә киңәш итәм. Эчтәлекле клипларыбызның берсе зәңгәр экраннарыбызда. Sizga посылка? Миңа? Кімнен? Мында язылған қартлар ертінен. Sağ olunuz. Rahmat.
Сені мина, мен сиңа якын едім. Өзелерде ұшқыннар қалымаған, қайшандыр дүрлеген ушақының ялқыны сүреліп юғалған. Ғұмырлар бітсенісіз өтілген, тұрмышылар жайланған бик бітен. Енді мен жүрегімін түрінем, ятыларыны хиш кіртімем, yok kіртімем. Yalışıp adaşkan canlarını yazmışlar bilgiseler parlagan. Bir ömür düzülgen bəxtinin şekillerin üzerine yol koymam. Ömürler bitsinsiz ötülgen, durmuşlar çaylanılan bir biter. İndi min yüreğimin türinem, yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Ömürler bitsinsiz ötülgen, durmuşlar çaylanılan bir biter. İndi min yüreğimin türinem, yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. İndi min yüreğimin türinem, yadlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Yadlarını hiç kırtmam. Atnabızның лидерінің bilgiler алдından hit парад қатнашучыларын тағын бір еске түшірбіз. Кайсы җырчы нинди позиция яулаганын барлап алыйк. Аяз күндә дулый ярсыйда салкын җилле җанны өшетә. Йөрәгемне синдә генә
каршы алдыма, шәхси юлларыма, көтімі дейіп қағыл менің қолыма, менің қолыма. Яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызылап туяр иске яралар. Uçlarıma sarıp yerere, sadece sözün eyteme. Elimde kıtmın az bulsa, barın sine bilen iterini. Turmuş muhabbet bilen bulganda, yaxşı kayıf bulganda, birgelep yaşağı rahat, yanda kızlar bulganda, muhabbet bilen bulganda, yaxşı kayıf bulganda, yürekler yandırganda. Gün üstünde susar yatkan bәхет, шундый танысы ул сине мәңгі яшәтергә бәхет, йөрәк назын аңа өрейме. Гомерләр бит синесез үтелгән, тормышлар җайланган бик бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Яз җитүгә җырлыйсы, моңланасы килә. Һәм шәп җырлар тыңлыйсы, матур клиплар карыйсы килә дип тә өстәп куй. Шулай. Шуңа күрә сүзне Айдага тапшырыйк. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыяр идем без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыяр идем без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, Исеңдәме кышлар моңа тыңлап, үткәрдек без язгы кичләрне. Уйларыбыз һәр чак бер булса да, яшердек без сөю хисләрен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыяр идек без таныш исемнәр. Төшләремдә
Җиңүчебезне чын күңелдән тәбриклибез һәм топ клип тапшыруына нокта куябыз. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин Разил Камалов. Һәм мин Рәфина Ганиуллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз.